Калып торам хайранга, зур диңгезме, зәңгәр күкме, төшкән микән яланга? Күңелем дулкынлы хәлдә, дулкыннар кергән әллә? Ис киткеч шушы зәңгәр төс, чайкала искән җилгә. Бу җил йөрәккә үтә дә, хушым китеп, таң калам. Ак кагаз каләм алам да, зәңгәр яланга барам. Аяк басарлык урын юк, чайкала зәңгәр чәчкә. Хуш исенә баш әйләнеп, күңел тулыша хискә. Резида Мөхәммәдьянованың күңел кошында осып исемле тәүге иҗат байрамының икенче өлешен башлайбыз, кадерле дуслар. Алкыштарыгызны йәлләмәгез. Сәхнәле Нефсләр мәдәният һарайының Майдан йыр ансамбле. Сәхнәбезнең бүгенге хуҗабикәһе Резида Мөхәммәдьянова буш вакытларын тап ошо ансамбльдә үзе һәм йырга гашыйк кешеләр менән үткәрә. Эрбет. Резида китмәйтер зинһарысын. Сәлемнәрегезне барыгызга ишетте Майдан йыр ансамбле. Гөлназ, минең белүемсә, һин бу хоклангыз иҗат кешеһенең йырдарын үз репертуарыңа алганың һәм бик яратып башкараһың дип ишеттем. Ысын дип. Әйе, Фирдәт, дөрес ишеткәнсең. Һәм мин инде аларны, ул җырларны безнең тамашачыларыбыз да яратып кабул итә дип уйлыйм. Шулай итеп, кадерле достар, Гөлназ Биктимирова безгә йырдарын бүләк итә. Алкыштар.
Рәхмәт, хөрмәтле дуслар. Бик матур җырлар иҗат итә безнең Резида апабыз. Мин аңа киләчәктә дә матур иҗади уңышлар телисем килә. Безнең иҗат юлыбыз тагын да озын-озак еллар бергә барыр дип ышанып калам. Һәм инде сезнең безнең күңелләргә үтеп керерлек тагын да моңлырак, тагын да матуррак җырлар иҗат итүен телим. Ә инде киләсе җыр тагын да өр-яңа табадан гына төшкән җыр Резида Мөхәммәтҗанова сүзләре, Илһам Шаймөхәмәтов көе «Искиткеч берлегәннәр». Фирдәт, Резида апа дистәләгән җырлар һәм күпләгән шигырьләр авторы, шулай бит. Әйткәндәй, аның 2 шигырьләр җыентыгы да дөньяга чыкты. Ә сез инде, хөрмәтле тамашачылар, аларны күргәнсездер дә инде. Шунысы да куанычлы, ул җырларга да сүзләрен үзе яза. Күңелендә барлыкка килгән музыкаль аһәңне тел чаралары белән бик уңышлы җиткерә. Моңа үрнәк итеп Резида Мөхәммәтҗанованың шигырьләрен янә укып үтик әле. Әйдәле.
Таң сызылып атканда сайрый былбыл бакчамда. Жан түтәлем шау чәчәк, нур сибә киләчәккә. Ничек түзеп ятасың былбыл бәхет көйләгәч. Моңсыз бәхет, бәхетме ул, былбыл моңын сөймәгәч. Моңсыз яшьлекме, таңга кадәр йөрмәгәч. Былбыл кебек сайрап та, егет кызны сөймәгәч. Егет кызны сөя бел, былбыл таңда сайрар гел. Кызлар күңеле нечкә, егет шуны инде аңлый бел. Гашыктарның бәгырьләрен нидер генә өтмәгән, йөрәкләрен яралаган, саф һөюе үтмәгән. Үлмәс һөю гомергә лә гашыктар булган җирдә, каты тормыш юлдарыла һез кәртә түгел бердә. Саф һөюгә кергән сакта кемдер ләззәт туймаган, мөхәббәтен югалткандар, кайнар яшен коймаган. Кыштың халкын төндәрендә кемдер генә туңмаган, мөхәббәттән был тормышта бик йөрәктәр уңмаган. Бу сүзләрнең дәвамы итеп сәхнәбез түренә Илһам Шаймөхәмәтов белән Земфира Бикмөхәмәтованы чакырабыз. Ильяс Аллаяров көе, Резда Мөхәмәтянова һүзләре. Мәңгелек мөхәббәт.
Бик зур рәхмәт, дуслар. Хәзер инде сәхнә түренә яшьләрнең яраткан кумирын чакырасым килә. Бүгенге көндә ул үзен Рәсәй сәхнәләрендә сынап карамакчы була. Кем белә, бәлки Резида апаның җырларын Рәсәй күләмендә дә яңгыратыр. Каршалыгыз Резида Мөхәммәтҗанова шигыренә иҗат иткән җыр белән сезнең алдыгызда танылган җырчы Радик Юлъякшин. Кайтып индем авылга, язгы кисләрдә, күптән күрмәгән инем мин, дур иптәшләрдә. Дустарым, әйдәгез тагын башына, унда усак ягырга күңел ашкына. Шашып таша күңелемдә шатлык хисләре, Batlandı şu kiste yaşlık yılları, şaşıp күңел хисеннән йөрәк йырланы. Дустарым, әйдәгез тагын башына, унда усак ягырга күңел ашкына. Шашып таша күңелемдә шатлык хисләре, Зур рәхмәт Резида апайга, чөнки мине сакырганга. Уның менә беренче иҗат иткән йырдары бердән бере менә әле генә булды. Шатлык хисләре һәм инде киләһир ул мөхәббәт, мәңгелеккә мөхәббәт дип атала. Шулай дип, ысын күңелдән кабул итегез һәм инде Резида апайга зур рәхмәт. Mükebbetten tatlı
Радик Яхшин. Ағыла ер, сылтырап та, ерланаға юл таба, туптар атылғала юлға, софьер, ашқына, саба, тудың мұйыр, түрімәут, қадірліғіңді еркем, ядылағың келгіз, яқшы. Әйді, қайырлы юлға. Зейфа Салихова хүддәрі Ризда Мұхаммедянова күйі, бүгінгіме. Рәхмәт. Сәхнәлә Башкортстанның атқаҙанған мәҙәниәт хеҙмәткәре Лилия Рәсүлева. Резида Мөхәммәтьянова көйі. Миңлегөл Хисамова хүддәренә Куан исемле йыр хәтеңесен. Әйдәгез, куанышып, шатланып, булдырайык шу кистә. Хоп!
Абыйыңды күреп елмайып күлүне, мәрхәмәтле язмышыңда сеңгелдә көлүне. Атлы булгандан яларың, дөрләп ятсаң садаң, кауын бөтмәк төшләреңә, булмахалла булсаң, кауын бөтмәк төшләреңә, булмахалла булсаң. Кауын килгән дуҫтарыңдың ихлас йөҙҙәрен күреп, ҡояш нуры һискәнемә, яйғыр юлында йөрөп. Атлы булғандан яларың, дөрләп ятһаң садаң, ҡауын бөтмәк төштәреңә, булмахалла булсаң, ҡауын бөтмәк төштәреңә, булмахалла булсаң. Атлы булғандан яларың, дөрләп ятһаң садаң, ҡауын бөтмәк төштәреңә, булмахалла булсаң, ҡауын бөтмәк төштәреңә, булмахалла булсаң. Кауын бөтмәк төштәреңә, булмахалла булсаң. Кауын бөтмәк төштәреңә, булмахалла булсаң. Эй, туғаным, һинең өсөн шатлана күңелдәрем. Лилия Расулева. Хөрмәтле дуслар, әйдәгез әле күңел кышында очып, яна бер күңелле моңнарда үткән яшьлекне искә төшереп, моңга күмелеп алыйк әле. Каршылыгыз сәхнәбез түрендә танылган җырчыбыз, моңлы сандугачыбыз Зилә Шәйхова. Чәчәккә тулы ялан, нигәдер ошый балан. Чәчәгенең атыжлары гүя, яшьлегем язлары, күңелкәем сездә һаман. Яшьлегем син, кайда китеп әйтче югалдым. Яшьлек сиңа җырым белән күрше югалдым. Яшьлегем син, кайда китеп әйтче югалдым. Яшьлек сиңа җырым белән күрше югалдым. Җимешләргә бай урман, нигәдер ошый балан. Җимешенең ашылыгын, яшьлегемнең яктылыгын җырларымда язам һаман. Яшьлегем син, кайда китеп әйтче югалдым. Яшьлек сиңа җырым белән күрше югалдым. Яшьлегем син, кайда китеп әйтче югалдым. Яшьлек сиңа җырым белән күрше югалдым. Карларга тулы ялан, җимешле һаман балан. Бозланганда җимешләр үткән яшьлек гомеркәем, көйләремә салам кабат. Яшьлегем син, кайда китеп әйтче югалдым. Яшьлек сиңа җырым белән күрше югалдым. Яшьлегем син, кайда китеп әйтче югалдым. Яшьлек сиңа
жырым белән күрше юлалдым. Яшелек сиңа жырым белән күрше юлалдым. Яшелек сиңа жырым белән күрше юлалдым. Рәхмәт, зур рәхмәт. Хәерле кич, хөрмәтле тамашачылар. Резида Мөхәммәтҗановага зур рәхмәтләремне әйтәсем килә. Мине чакырганы өчен, шундый матур җырлары өчен. Аңарга саулык, сәламәтлекләр телибез, иҗади уңышлар. Тагы да Резида матур җырлар язырга насип итсен Аллаһы Тәгалә. Резида Мөхәммәтҗанова көйе һәм сүзләре бәхет. Бәхет кошым якын сизәм, тик нигә килми һаман. Бәхет кошым якын сизәм, тик нигә килми һаман. Иңемә кун күп көттермә, иңемә кун күп көттермә, арыдым көтеп тамам. Арыдым көтеп тамам. Иңемә кун күп көттермә, иңемә кун күп көттермә, арыдым көтеп тамам. Арыдым көтеп тамам. Бәхет, шатлык, өмет итеп яши һәр кеше шулай. Бәхет, шатлык, өмет итеп яши һәр кеше шулай. Киләчәктә назлар көтеп, киләчәктә назлар көтеп, үзенә бәхет юрый, үзенә бәхет юрый. Бәхет көтеп шун бәхетене югалтмыйбызмы шулай. Бәхет көтеп шун бәхетене югалтмыйбызмы шулай. Кинәт очып килде нидер, кинәт очып килде нидер, бәхетем кошы бугай, бәхетем кошы бугай. Кинәт очып килде нидер, кинәт очып килде нидер, бәхетем кошы бугай, бәхетем кошы бугай, бәхетем кошы бугай, бәхетем кошы бугай. Зилә Шайхова. Зилә Шәйхова. Резида Мөхәммәтҗанова үзе әйтүенчә тормыштың әсеһен дә, сөсеһен дә, шатлыктарын да буйтым татыган кеше. Ләкин ул көчле кеше булып, тормыштың барлык хикәлтәләрен лаеклы үтә белә. Чөнки ул дөньяга, кешеләргә гашыйк. Фани дөньяның тик ыңгай яктарын гына күрә белә. Бәлки шугалар да уның күңел дөньяһы моңга тула. Карашыңдан кояш калка, күңелеңдә ни ята? Нигә икән шул йөрәгең йөрәгемне уята? Миңа атамы чәчәкләр, миңамы кояш калка? Карашыңдагы кояшның нуры җаныма алка. Сәхнә түрендә алһу таңдай атып килә исемле йыр менән әйткәндәй уның һүзләре килә Резида Мөхәммәтҗанова иҗатыннан. Сәхнә түрендә Башкортостандың аткыланган артистка Алһу Бәхтиева. Azlar bulab түгелергә, әдерһеңме хистәре
күңеліме мұңдарыма түрінірге Yüreğimдің надысқыны яндырһын оны тиме Яңғыштырма hüyü хисем Ал-һау таңда ятып килә Атһын әйдә, атһын тиме Кояш балкый гомеремдә Был күңелем әҙер кеүек Гөл сәскәгә күмелергә Йөрәгемдең надысҡыны Яндырһын уны тимә Яңғыштырма һөйөү хисем Ал-һау таңда ятып килә Атһын әйҙә, атһын тимә Ата үтәткә Һыуҙар һибәм китмәһендәр Күмелһендәр алһыу төҫкә Йөрәгемдең надысҡыны Яндырһын уны тимә Яңғыштырма һөйөү хисем Ал-һау таңда ятып килә Атһын әйҙә, атһын тимә Яңғыштырма һөйөү хисем Ал-һау таңда ятып килә Атһын әйҙә, атһын тимә Атһын әйҙә, атһын тимә Мөхәббәт шишмәһен ятлығы бесәһең Һыуҙарын бер татып ҡараһаң Дәрт таша быуында, тылсымлы һыуында Ғәйрәт бирер көс бар күрәһең Йәшәрһең һөйөлөп, тормоштан һөйөнөп Осарғай болоттар йөрөрһең Мөхәббәт кисереп өрөрһең Мөхәббәт шишмәһе сәрәйин Мөхәббәт көстәйер, көс туар бер сәйер Шишмәгә иренең терәлһә Кыуәтләп ебәрер йөҙҙәрҙе сибәрләр Мөхәббәт кисереп өрөрһең Йәшәрһең һөйөлөп, тормоштан һөйөнөп Осорҙай булып тар йөрөрһең Мөхәббәт кисереп өрөрһең Мөхәббәт шишмәһе сәрәйин Устарыңа алып, сихри кистә ҡалып Тәүҡат мөхәббәттә янырһаң Нурланыр йөҙөңдә һин берҙән береңә Һөйөү күҙе менән бағырһың Йәшәрһең һөйөлөп, тормоштан һөйөнөп Осорҙай булып та йөрөрһең Мөхәббәт кисереп өрөрһең Мөхәббәт шишмәһе сәрәйин Мөхәббәт кисереп өрөрһең
Mühabbet şişmehe Hıпырып кына ташлар инем, гомер алган маңлай һырдарын. Миннән торга гомер дигәндәрен үтер инем ихлас елмаеп. Нигә яшәнем һоң? Нидер кылдым? Раудырга тулган маңлаем. Юйылыр да инде бар һырдарым. Һәр таңымда килһәң елмаеп. Шушы диклем матур җырлар иҗат иткәннән соң да ышаныч белән әйтергә була. Киләчәк таңнарыгыз һәр вакыт елмаеп атыр. Тормышта сезгә елмаеп багыр. Ни өчен дигәндә сез тормышка, кешеләргә, матурлыкка, сәхнәгә, гаиләгезгә, балаларыгызга, иҗатка гашыйк кеше. Һәм сәхнә түре сезнең өчен каршы алыгыз һәм алкышларыгызны жәлләмәгез, хөрмәтле тамашачыларыбыз. Бүгенге сәхнәнең күрке хуҗабикәсе Резида Мөхәммәтҗанова. Китер идем ерак ерак, ал язмыш таңнарына, яралы күбәләк булып, ышам гел яннарында. Яшәвемнең ямем икән, хәсрәт сагышларымда, яралы күбәләк булдым синең язмышларыңда. Яшәвемнең ямем икән, хәсрәт сагышларымда, яралы күбәләк булдым синең язмышларыңда. Энҗе бөртекләре тама, гөл чәчкән тажларына, язмышым илтә хисләрне, җәһәннәм сазларына. Яшәвемнең ямем икән, хәсрәт сагышларымда, яралы күбәләк булдым синең язмышларыңда. Яшәвемнең ямем икән, хәсрәт сагышларымда, яралы күбәләк булдым синең язмышларыңда. Иртә таңда кайнар нәҗем, чыкның тамчыларында, җәрәхәткә кызлар сибеп, җанны камчылыгына. Яшәвемнең ямем икән, хәсрәт сагышларымда, яралы күбәләк булдым синең язмышларыңда. Яшәвемнең ямем икән, хәсрәт сагышларымда, яралы күбәләк булдым синең язмышларыңда. Яралы күбәләк булдым синең язмышларыңда. Бер туган апам.
Әләлә шөфетім. Бик матур теләкләр теләнде. Шуңарга кушылабыз. Минең бер генә теләгем бар. Менә шушы иҗади хезмәтеңнең җимеше кызарып пешсен. Бәхет кошыңның канатлары бер кайчанда талмасын. Рәхмәт. Сез мине шаккына гафу итәрсез, мин каушыйм. Өстәл тулды ризык белән, барысы да кайтты бүген. Җиде бала жая табам, әнкәй утыр үзем. Җиде язмыш серле сагыш, нурлы кояш туп-тулы ай. Елмаялар, быйгалар, җыелсалар бергә шулай. Вираж büyüler ансамблі жетекшісі Әлфия Саттарова. Нурга тулды өйнең ише, шатлык бөркән кәй күзе. Җидесендә назлап сөя, ничек булдым безгә түзем. Җиде язмыш серле сагыш, нурлы кояш туп-тулы ай. Елмаялар, быйгалар, җыелсалар бергә шулай. Җиде җимеш татлы ачы, бездә үстек булдык шыдан. Берчә яңгыр, берчә буран, давылдан соң кояш чыга. Җиде язмыш серле сагыш, нурлы кояш туп-тулы ай. Елмаялар, быйгалар, җыелсалар бергә шулай. Җайлар чыга гомер төсле, җайларның да җиде төсе. Күкләр якты нурлы балташ, әнкәй синең күңел төсле. Җиде язмыш серле сагыш, нурлы кояш туп-тулы ай. Елмаялар, быйгалар, җыелсалар бергә шулай. Җиде язмыш серле сагыш, нурлы кояш туп-тулы ай. Елмаялар, быйгалар, җыелсалар бергә шулай. Елмаялар, быйгалар, җыелсалар бергә шулай. Җыелсалар бергә шулай. Автор башкаручы Резида Мөхәммәтҗанова. Рәхмәт барыгызга да, рәхмәт тамашачыларым. Рәхмәт. Килгәнсез. Рәхмәт сезгә. Резида Мөхәммәтҗанова һәм уның иҗатташ достары. Кадерле достар, без һездән менән бергә мөгъҗизәгә шаһит булдык. Резида Мөхәммәтҗанова бүген улы сәхнәләрдә үзен дөньяга танытты. Һәм һезнең ихлас алкыштарыгызга лаек булды. Ул һезнең алкыштарыгызга ысын мәгънәһендә лаеклы кеше.
Резида Мөхәммәтьянова, бұл исемді хәтердә калдырыгыз. Киләһе ижад кисәһендә артистлар тагыла күбрәк, йырдар тагыла яңгырак булырдар. Hürmetli dostlar, bizning инде ijod тамашабыз шушының белән ахырына да якынлашты. Бүгенге концертыбызны алып бардылар. Өфе Нур Татар дәүләт драма театры актрисаһы Гөлназ Биктимерова Һәм Башкортстанның халык артисты Фирдәт Галиев. Әсәхтә безнең күрке хуҗабикәһе кем? Тап шулай. Алкышларыгызды йәлләмәгән. Рәхмәт килүегезгә, йылы йөҙҙәрегеҙгә, ихлас алҡыштарығыҙға. Резида Мөхәммәтьянова. Киләһе осрашыуҙарға тиклем. Сау булығыз.